Birovlar yolga deb чемоданнарын жия, икенчеләр бакчада, казына, җирдә эшли, өченчеләр безнең кебек эшкә ашыга. Ничек кенә булса да җәй инде, рәхәт. Саулармысыз, хөрмәтләребез? Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Май ахыры ул берәүләр өчен моңсу, икенчеләр өчен шатлыклы. Каникулга чыгучы укучылар әлбәттә моңа шатланып туя алмый. Әмма 11ләр мәктәп белән хушлашып, киләчәк тормышларын кайгырту белән мәшгуль. Алар өчен яз ахыры, җәй башы бик кызучак. Без үз чиратыбызда Ләйсән Хөснуллина һәм Алмаз Гәрәев Мазара тапшырын иҗат төркеме белән сезне сәламләп эшкә керешәбез. Ташкишев авылы мәдәният йортында гаҗәеп матур Өмме Гөлсем исемле төркем эшли. Инде менә шушы коллектив белән без бүген якыннанрак танышырбыз. Без бүген сезнең белән Ташкабактан бик тәмле генә иттереп запеканка әзерләрбез, Алла бирса. Әлеге урам бөек рус шагыйре, тәрҗемәче Василий Жуковский исемен 1927 елдан бирле йөртә. Казанга шагыйрь үзе 1837 елдан Александр II белән бергә килә. Татар мәдәнияте якут кызы Айсханада да кызыксыну уята алган. Ике милләт арасында булган айырмалы һәм охшаш якларны видеогероебыз үзе бәян итәр. Айсханга табигать тавышлары якын, шуңа да хезмәттәшебез Галина Харасова белән интервью урыны сайлаганда, алар табигатькә якынрак җирен сайлаганнар. Моңлы тавыш иясе Анна Попова, танышлары аны Айсхана дип белә. Икенче исеме халкының борынгы гадәте буенча бирелгән. Нәкъ менә ул кызның күңелен явызлыктан, кайгы-хәсрәттән сакларга тиеш. Айсхана якут теленнән чиста күңелле дип тәрҗемә ителә. Анна Саха Республикасының Ленский районы 5-нче авылында ишле гаиләдә туа. Бер абыйсы, ике апасы, сеңлесе бар. Бала чактан җырлый, бии, кубызда уйный идек ди ул. Әниебез тегүче, безгә сәхнәгә чыгу өчен костюмнар тегә иде. Соңрак бу һөнәргә мин дә өйрәндем. Өстендәге киемнәр үз хезмәтем җимеше ди кыз. Количество якутов составляет где-то 30% всего лишь. Минем нәселем турында күз аллар өчен бераз Якутия турында сөйләп китмичә булмас. Зур калаларда якутлар бик аз яши, уртача 30% кына, ә менә авылларда башка төрле хәл. Бүгенге көндә дә халкым төркемләп яши. Без бергәләп гореф-гадәтләрне, телебезне, халык авыз иҗатын сакларга тырышабыз. Башка милләт кешеләре дә кызыксына, концертларыбызга йөри, бәйрәмнәрне ярата. Әйтик, Исәх бәйрәмен сездәге сабан төкебек зурлап уздырабыз. Айсхананың бала чагындагы иң яраткан уенчыгы кубыз була. Ул аны 4 яшьлек вакытында үзләштерә. Моннан кала кыз урманга йөреп, андагы кош хайваннарның тавышларын истә калдырырга яраткан. Өенә кайткач, исендә калган авазларны чыгарып күрсәтә идем ди ул. Бүгенге көндә дә бу сәләтен чыгышларында бик теләп куллана икән. Беренче сыйныфны тәмамлагач, Айсхана Якутск шәһәренә юл ала. Биредә мәдәният һәм сәнгать көллиятендә белем ала. Потом на последний курс я решила посмотреть вообще на другие города, на другие, скажем, страны, на другую культуру вообще. 3 ел укыгач, башка шәһәрләрне күрү теләге уянды. Бурятиядә танышларым бар иде, үзләренә улан үдәгә чакырып алдылар. Әмма бер очрак язмышымны хәл итте. Безнең кафедрага Казаннан мөгаллим килде. Ул безгә татар халкы мәдәнияте хакында лекция укыды. Зур кызыксыну уятты. Түзмәдем, Казанга юл тоттым. Айсхана укуын башкалабызның мәдәният һәм сәнгать институтында дәвам итә. Үз юнәлешен этномәдәни үзәк белән җитәкчелек итүне сайлый. Буш вакытында җырлый. Институтның җомга көн ансамбленә йөри. Бик күп татар җырларын өйрәндем ди ул.
Эх, еш гомериден, туймағы шол, еш гомериден, туймағы. Сравнивать культуру татаров и культуру якутов, я поняла то, что это вообще противоположность. Укыган вакытта һәр чак татар һәм якут мәдәниятен чагыштырам. Башта охшаш кебек тоелсалар, хәзер капма каршы булганлыкларын аңладым. Бу җыр мотивларында да, темпта да чагылыш таба, әмма уртак яклар да юк түгел. Татарлар да, якутлар да төрки халык. Шуңа да охшаш сүзләребез бар. Без биргә дибез, сез бергә дисез. Укыган вакытта республика районнарына концерт экспедиция белән йөриләр. Халыкның кунакчыллыгы гаҗәпләндерә. Кайда гына барма, өстәл түрендә бәлеш. Бу минем татар халкындагы иң яраткан ризыгым ди кыз. Киләчәктә Алман илендә дә яшәп алу нияте бар. Аларның мәдәниятендә якут чагылышын күрәм дә Исханым. Безнең гражданнар Татарстан Росреестрына мөрәҗәгать итә торган иң актуаль темаларның берсе күчемсез миллек объектларның кадастр бәясе. Чөнки бу турыдан-туры миллеккә булган салым күләменә тәэсир итә. Һәм бүген без студиягә менә шушы бүлекнең җитәкчесе, Татарстан Росреестры эксперты Татьяна Владимировна Надысованы чакырдык. Татьяна, здравствуйте дип әйтәсе урынга исәнмесез дип әйтәсе килә сезгә. Иң беренче чиратта менә Татьяна Владимировна булуыгызга тукталып үтик. Мөмкин булса, сез кайсы милләт вәкиле? Рус милләте. Субханалла. Кайын татар телен шул хәлгә яхшы беләсез? Саба районында үскәч. Афәрин, кул чабырга кирәк. Афәрин. Ярар, эшкә күчик дип Татьяна Владимировна, әйтегез әле, искә төшерик, менә кадастр бәясе нәрсә ул һәм нәрсәгә тәэсир итә? Кадастр бәясе милек салымнарын исәпләү, дәүләт пошлинасын билгеләү өчен кулланыла. Мәсәлән, объектны мирас итеп алганда, дәүләт яки муниципаль миллектә булган җир кишәрлекләрен куллану өчен аренда түләүләре күләме өчен билгеләнә. Татарстанда күчемсез милек объектларны бәяләүгә республика буенча җир һәм милкәт мөнәсәбәтләре министрлыгының дәүләт кадастр бәяләү үзәге дәүләт бюджет учреждениесе җавап бирә. Әлеге барлык мәгълүмат Росреестрда саклана. Гадирәк итеп аңлатсагыз да була. Сез бигрәк фәнни телдә аңлатасыз. Менә гади сорау, кадастр бәясе базар бәясеннән аерыламы? Һәм ни өчен? Базар бәясеннән аермалы буларак, кадастр бәясе масса күләм бәяләү ысуллары белән билгеләнә. Һәм объектларны куллану төренә, урнашуына бәйле рәвештә бүлү нигезендә үткәрелә. Аны билгеләгәндә ремонт һәм сантехника торышы яки тәрәзәдән күренеш кебек шәхси характеристикалар исәпкә алынмый. Менә күчемсез миллек объектларның кадастр бәясен мөстәкыйль рәвештә ничекрак белергә була? Объектның кадастр бәясе турында онлайн күчермәне Росреестрның рәсми сайтында яки дәүләт хезмәтләре порталы аша шәхси кабинетта бушлай алырга мөмкин. Шулай ук күчемсез миллек объектларының гомуми характеристикаларын, шул исәптән күчемсез миллек объектларының кадастр бәясен җәмәгать кадастр картасы сервисы ярдәмендә белергә мөмкин. Әмма бу мәгълүмат белешмәгенә һәм юридик яктан әһәмиятле документ рәвешендә кулланыла алмый. Кагаз документ рәвешендә мәгълүмат МФЦга шәхси мөрәҗәгать иткәндә бирелә. Димәк, ул ашык мәгълүмат һәм аны кем тели шул булдырала, белә ала, шулай бит? Дөрес. Кадастр бәясен яңадан карап чыгып буламы? Эш алгоритмы ничегрәк төзелә? Кадастр бәяләү турындагы законда каталар төзәтү механизмнар билгеләнгән. Шулай ук объектларның кадастр бәясен базар бәясе күләмендә билгеләү мөмкинлеге каралган. Әгәр бу хокук иясенә файдалы булса, кадастр бәясен билгеләү нәтиҗәләрен Росреестрның комиссиясында яки судта бәхәсләштерергә мөмкин. Шуңа игътибар итәргә кирәк, физик затлар тарафыннан кадастр бәясен нәтиҗәләрен бәхәсләшү өчен комиссиягә алдан мөрәҗәгать итү мәҗбүри түгел. Юридик затлар өчен исә судка кадәрге тәртипне саклау мәҗбүри. Шулай ук бүгенге көндә Татарстан Росреестр буенча комиссияда бары тик торак пунктлар җирләре һәм төзелеш капиталь объектларының гына бәхәсләшү мөмкинлеге каралган. Башка объектлар буенча Татарстан Республикасы югары судына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Мөрәҗәгать итәргә язмасыз инде. Әлеге комиссияга ничекрак мөрәҗәгать итәргә буласың? Барлык кирәкле мәгълүмат Росреестрның рәсми сайтында урнаштырылган. Гариза белән турыдан-туры Казан шәһәре, Авангард урамы, 74-нче йорт адресы буенча мөрәҗәгать итәргә кирәк. Кадастр бәясен арттыру гражданнар өчен салымнарның артуын китереп чыгарамы?
Кадастр бәясе үзе күчемсез милек объектның хокук иясенә йөкләнеш дәрәҗәсен билгеләми. Аның көчлелеге һәм чагыштырмалылыгы, солымнар һәм җыемнар ставкалары шулай ук ташламалар белән билгеләнә. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, барлык категориядагы җир кишәрлекләре, кадастр бәяләү билгеләү нәтиҗәләре 2022 елның ахырында Татарстан Республикасы Җир һәм милкәт мөнәсәбәтләре министрлыгы тарафыннан расланган. Әмма Татарстанда башка төбәкләрдән аермалы буларак, кадастр бәясе 2024 елның 1 гыйнварыннан гамәлдә була. Ягъни 2024 ел өчен җир салымы яңа бәя буенча 2025 елда гына түләнәчәк. 2023 елда җир салымын түләүе гамәлдәге кадастр бәясе буенча башкарылачак. Аңлашылды. Шул хәтлек бәйнә-бәйнә бөтенсен үзебезнең матур татар телебездә аңлатып биргән өчен рәхмәт яусын. Эшегездә уңышлар теләп калабыз. Катлаулы, четерекле сораулар тумасын иде сезнең эшегездә дип телибез. Ашыйсы килмиме? Бераз нитә башлады, шул алмас. Игътибар белән тыңлалайсы, яме? Таш кабактан бик тәмле ризыклар әзерләргә мөмкин. Кыймак, икра, запеканка, салат, хәтта пицца белән тортын да ашаган бар. Мин андый ук гурман түгел, әмма таш кабакны яратам. Һәм аның бик файдалы икәнен беләм. Аның составындагы биологик актив компонентлар йөрәк, кан тамырлары системасына яхшы йогынты ясый. Файдалы матдәләр таш кабакның орлыгында да күп. Табиблар көненә 10-20 таш кабак орлыгы ашарга киңәш итә. Аш устасы Резда Хусаинова да таш кабактан бик тәмле запеканка әзерләр. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар? Без бүген сезнең белән ташкабактан бик тәмле генә иттереп запеканка әзерләрбез, Алла бирса. Аның өчен безгә ташкабак кирәк булыр, помидор, сыр, теләге булган кеше сарымсак, һәм инде ын, йомырка, һәм инде камыр бөрткеше кирәк булачак. Иң беренче эшебезне без ташкабактан башлыйбыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Без аны эре угыштан уабыз. Менә шулай. Һәм инде без аны савытка салабыз. Сарымсак сала теләге булган кеше. Мин инде әзрәк салып җибәрәм. 2 йомырка истибез. Бурыш сибеп җибәрәбез. Менә шулай. Һәм тыз сибәбез. Камыр көпірткіші кирәк булыр. Аны менә шулай шәй кашыгы белән салабыз. Бер шәй кашыгы. Һәм инде 1-4 кашык без аңа ын салабыз. Табабызны майлап җибәрәбез. Хәзер камырыбызны без табага салабыз. Менә шулай. Хәзер инде өстенә матур иттереп помидор тезеп чыгабыз. ...180 градуслы кыздырылган мишкә 15-20 минутка куябыз. Әле безнең өстенә сырыбыз бар. Әзрәк пешкәннән соң помидорлар өстенә уылган сыр салабыз, Алла бирса. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллага тапшырдык. Менә ничек иттереп күпереп менгән, матур гына. Хәзер инде 1-5 минутка гына менә бу сыры эреп киткәнчегә кадәр генә без аны мишкә куеп алабыз. Аллага тапшырдык. Менә ничек тәмле исләр чыкты, субханалла, субханалла. Менә инде хөрмәтле тамашачылар, ташкабактан безнең запеканкабыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын, исән-имин гомерләр кичерегез. Рәхмәт, тамакту, кайгы, хәзер инде тар урамнарында киң итеп йөреп була рәхәтләнеп. Рус шагыйре, тәрҗемәче Василий Жуковский 11 яшендә үк драматург булырга хыяллана.
11 yaşında. Hatta facia hem melodramada yazıp qarый. Пансионга укырга кіру үшін аңа ялган мырзалар грамотасы ясыйлар. Ул аңа дәрәҗәле ишекләрне ача һәм бу ялганны Жуковскийның императорлар сараенда киңәшче булып эшләгәндә генә ачыла. Моны белгән император шунда ук аңа чын мырзалар грамотасы ясап бирә. Казанның тарихи үзәгендә бер урам Жуковский исемен йөртә. Алдагы минутларда әлеге урамның тарихын без бергәләп белербез. Әлеге урам бөек рус шагыйре, тәрҗемәче Василий Жуковский исемен 1927 елдан бирле йөртә. Казанга шагыйр үзе 1837 елдан Александр II белән бергә килә. Шагыйр монда үзе өчен кызыклы булган шәхесләр белән очраша. Университетның корпуслары буенча йөри, гимназиядәге укулар белән кызыксына. Шулай ук хәйриячелек максаты белән хастаханәгә, монастырьга һәм төрмәгә дә керә. Биредә музыка көллияты бинасы урын алган. Ул 1887 елда төзелә һәм иң элек монда халык хуҗалыгы эшләре белән шөгыльләнүче контора була. Революциядән соң биредә халык мәгарифе бинасы урын ала. Ә соңыннан ТССРның халык комиссариаты бинасы урнаша. 1925 елдан биредә музыка өйрәтә башлыйлар. Училищеда Фәрид Яруллинның да укытуы билгеле. Скрипкачы дирижер Ильяс Аухадиев та нәкъ менә әлеге уку йортын тәмамлый. Хәзер ул аның исемен йөртә. Зур Кызыл һәм Жуковский урамнары киселешендә урнашкан әлеге бина 100 ел элек Казанның иң яхшы хатын-кызлар гимназиясе була. Бу уку йорты тол хатын Лидия Шумкованыкы була. Гади акушер булып эшләгән Лидия Шумкова бик булдыклы, эшлекле, амбицияле була. Аның гимназиясенең даны Казан губерниясенә генә түгел, Россиянең башка шәһәрләренә дә тарала. 1934 елдан 59 елга кадәр монда пионерлар йорты эшли. 1960 елдан ул Казан дәүләт консерваториясенең махсус музыка мәктәбе. Әлеге йортта композитор Җәүдәт Фәйзи яшәгән. Ул Казанда бик мөһим эшләр башкара. Радио комитетының музыкаль бүлеген җитәкли. Камал театрының музыка бүлеге мөдире булып эшли. Татар филармониясының директоры һәм сәнгать җитәкчесе буларак хезмәт итә. Аның иң билгеле әсәрләренең берсе Башмагы музыкаль комедиясе. Бишенче йортта тел галиме, язучы, җәмәгать эшлеклесе, сәясәтче Галимҗан Шәрәф яшәгән. Ул ТССРның беренче этнографик картасын төзүче. Татар язуын реформалау өлкәсендә актив эш алып барган. Тукаев сүзләре дигән үзенчәлекле афоризмнар китабын бастырып чыгарган. Һәм тагын бик хисап күп эшләре белән милләткә хезмәт иткән талантлы затларның берсе була. Жуковский урамы Казанның тарихи үзәгендә урнашкан. Горький, Карл Маркс, Зур Кызыл, Адамюк һәм Самир урамнары белән кисешә. Агач башы тукылдык, тук булдык. Тукран. Җәй тукылды бу шукыш, кыш тукылды бу шукыш. Монысы да тукран булыр. Алайса, димәк, алда сүз тукран турында булыр. Сүзне кызык дөнья сәхифәсе алып баручысы Миләүшә Ризвановага тапшырыйк. Тук-тук-тукырам, тукылдатып утырам. Исәннәрмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, ямьле язлар читүгә бар дөньябыз яшелләнә. Күңелдә рәхәт булып китә һәм һәрбер җан иясенә икеләтә мәхәббәт белән карый башлыйсың. Сез ничектер әмин шулайрак. Кызык дөнья сәхифәсендә сезнең белән мин Миләүшә Ризванова булырмын һәм бүгенге сүзем Кызыл Түбәйтәйле урман докторлары, тукраннар турында.
Күп санлы тукранлылар гаиләсе үз ишенә 200-дән артык төр кошны ала. Кайбер уртак билгеләр булуга карамастан, һәр төр үзенчә уникаль. Евразия һәм Төньяк Американың урман зонасында таралганнар. Алар агачта яшәүгә җайлашкан урман кошлары. Аяклары кыска, озын бармаклы һәм очлы тырнаклары, 2 бармагы алга, 2се артка караган. Агачта хәрәкәтләнгәндә терәк булып хезмәт итүче нык томшык һәм көчле муен мускулатурасы. Шулай каты каурыйлы койрык тукранга азык эзләгәндә яки оя өчен куыш кырганда кайры һәм агачны чукып тишәргә мөмкинлек бирә. Теле озын, юка. Татарстан Республикасы территориясендә 8 төре очрый. Ысылдавык кош, яшел тукран, чал тукран, кара тукран, чуар, 3 бармаклы тукран һәм башкалар. Апрель башында тукраннар оя кырырга тотыналар. Алар ояны җирдән 2-10 метр биеклектә карт агач куышларын чыкып ясыйлар. Май башында ана кошлар 2-7 йомырка сала. Ата һәм ана кошлар икесе дә чиратлашып 12-13 көн дәвамында шуларны җылытып утыралар. Йомыркалардан чыгып берәр ай үткәч, кош балалары ояны ташлыйлар һәм 2-3 атна урманда ата-аналары белән күчеп йөриләр. Алар кешеләрдән курыкмыйлар, зыян китермиләр, кирсенчә, үзләре дә белмичә файдалы дуслар булып торалар. Сезнең белән мин Миләүшә Резванова булдым. Тукран кебек бул, файда китер. Шаярам, исән сау булыгыз. Шулай да файдасыз булмагыз. Ләйсән, әйт дөресен. Дәрья сәхифәсе сагындырамы? Юк, сагындырмый. Сезнең белән эшләгәчтен сагындырмый. Рәхәтләнеп Ләйсәнгә тапшырдым. Җаваплы эш һәм уларны бик әйбәт башкара. Ләйсән, рәхим ит. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Мин татар телен мәктәптә укыйм һәм туган телемдә гаиләмдә сөйләшәм. Татар Каргалысы авылының мәдәният йортында татар теле белгече бәйгесенә йомгак ясаганнар. Бу 700 укучысы булган Татар Каргалысы мәктәбендә татар телен үзләштерүгә юнәлтелгән яңа проект. Әлеге бәйге мәктәп укучылары һәм аларның гаиләләре арасында берничә ай элек старт алган. Инде җиңүчеләр дә билгеле. Татар телен яратучы, аны белергә омтылучы балалар һәм аларның гаиләләре хакында Оренбургдан Фирүзә Әбсәләмова сөйләр. Әти-әниләр өйдә сөйләшмәгән булсалар, алар мәктәптә өйрәнгән белән генә булай матур сөйләмәсләр иде. Шуңа күрә без әти-әниләрне дә бик зурлыйбыз бүген. Бу проектка катнашты сельсовет администрациясе. Ул инде ярдәм итте, акчалата. Барлыгы 82 бала катнашырга теләк белдерә. Шулар арасыннан жюри иң яхшыларын сайлап ала һәм җиңүчеләрне билгели. Биктимеровлар, Башировлар, Апачевлар беренчелекне яулаучы гаиләләр. Абыйлы, сеңелле Апачевлар 3 этапны да җиңеп чыгып, икесе дә беренче урынга лаек була. Апачевлар гаиләсендә барысы да татар телендә аралаша, шуңа да биремнәр балаларда кыенлык тудырмый. Мин укыйм 5-нче В сыйныфта, миңа 11 яшь. Мин укыйм 5-нче В сыйныфта, мин тырышып укыйм. Һәм биергә яратам. Мин яратам буш вакытта китап укырга, әти белән әнигә булышырга һәм йөрим көрәшүгә. Телебезне саклар өчен шушындый менә чаралар, шушындый бәйгеләр үткәрергә кирәк. Иң беренче инде телебезне саклар өчен гаиләдән башларга кирәк. Әти, әни татарча сөйләшсә, бала татарча сөйләшә. Татарча туган теле, безгә газиз булган тел. Атаң, анаң, әби, бабаң сине сөя торган тел. Bu festivalga biz barımızda katıştı deyip әйтә алам.
булыштык балаларыбызга. Оныкларыбыз, Аллага шөкер, татар телен әйбәт беләләр. Кызым да, улым да. Бәләкәй балаларның биюләре, җырлары йөрәкне бик куандырдылар. Нәтиҗәдә барлык тамашачылар да, катнашучылар да бер теләктә калды. Татар Каргалысы авылы мәктәбендә татар теле белгече бәйгесен ел сайын уздыру. Ул Ульяновск өлкәсендә туып үсмәгән, яшәмәгән һәм эшләмәгән дә, ләкин аны биредә яраталар, хөрмәт белән искә алалар. Сүзебез халкыбызның яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи хакында. Ульяновск татар мәдәният үзәгендә 90нчы еллар башында җырчы белән бергә эшләгән Татарстанның атказанган артисты Газинур Фарукшин катнашында Хәния Фәрхине искә алу кичәсе уздыру, истәлекләр белән уртаклашу әнә шул хакта сөйли. Теманы Рамис Сафин дәвам итәр. Дөресен әйткәндә, Хәния Фәрхине Ульяновскида түгел, татарлар яши торган барлык төбәкләр дә яратып каршы алалар. Сәхнәдән алкышлап зата иделәр. Аның концертларына билетлар да 1-2 атна алдан ук сатылып бетә иде. Ул тамашачыны үзенең моңлы тавышы һәм сәхнәдән гадилеге белән дә әсир итә алды. Хәнияны халык бик яратты, чөнки халыкның күңелен шуннан да ул теге белгән кебек, ишен белгән кебек, ул сәхнәгә чыкса, аны җырламаса да халык хөрмәт иткән. Кулыннан нәрсә язса да, шигырь язса да, кулыннан киләдер яны. 2016 елның көзендә җырчы Ульяновскига соңгы гастрольләренә килә. Шәһәрнең Ленин мемориалында тамаша залы 1200 кеше сыйдыра. Һәр вакыттагыча концертка билетлар 9 көн эчендә сатылып бетә. Бик күпләр билетсыз кала. Аның җырларын ишеттем радио буенча. Радиода ишеттем. Шулай күпмедер вакыт үткәрсә инде концертына барырга туры килде. Истә калсын дип аталган бүгенге искә алу кичәсенең идея авторы һәм сәхнәгә куючы Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Алсу Әлмәтова бу чараны уздыру ансамбльгә йөрүче кызларның күптәнге хыялы иде ди. Һәрбер кеше үзенә ошаган җырларны сайлады. Күңеленә ятканны, Хәния Фәрхинең бит төрле җырлары бар. Кемгә нинди яши, барысы да үзләренә ошаганны сайлап алдылар. Бүгенге концертның мәртәбәле кунагы 90нчы еллар башында Хәния Фәрхи белән бәйрәм ансамблендә эшләгән Газинур Фарукшин үзенең көр тавышы белән шул чырларда башкарган җырларын кабат сымберләргә бүләк итте. Хатирәләре белән дә уртаклашты. Көчле һәм тату коллектив йыгынды. Без 4 кенә яшәгән. Аннан соң инде 25 еллар очрашкан булмады аның белән. Концертларда да гомумән очрашкан булмады. Телефоннан аралаша идек. Телефоннан да аралашкан булмады, андай бер булмады. Ул чаклар Рамис сагындырмый, яшь чаклар баягына бармаган. Танылган җырчыны искә алу кичәсенә килгән тамашачы үзе дә сәхнәдәгеләргә кушылып җырлады. Кемдер елап та алды. Хәния турында сөйләгәндә без җылап утырдык. Бик дисәгез, аның кебек моңлы җырчы бик сирәк була. Хәния Фәрхинең бөтен җырларында катнашып, концертларында йөрдек, яраттык идем. Бу көнне сәхнәдән җырлар гына түгел, үзе исән чакта җырчы белән якыннан аралашкан кешеләрнең кызыклы хатирәләре дә байтак яңгырады. Бу дөньядан кеше китсә дә, җыры кала икән шул. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Дөньяга яңа күзлектән карарга, борчу мәшәкатьләрдән арынып торырга, вакытыңны файдалы үткәрергә теләсәгез, мәдәни чараларга барыгыз. Аларның планын менә бүген үк төзеп куегыз. Сезгә ярдәмгә хезмәттәшебез Идел Кыямов килер. Исәнмесез, мәдәният сөюче дуслар. Бу атна мәдәни вакыйгаларга бай булачак. Күбесенчә чаралар халыкара балаларны яклау көненә багышланган. Татарстан Республикасы Милли музее һәм аның филиалларында гадәттәгечә бик матур акция үтәчәк. Музей мөмкинлекләр мәйданы исемле бу чарада Казанның яшь экскурсоводлары музей эшендә үзләренең көчен сынап карыйлар. Монда инде Казан шәһәребезнең төрле мәктәпләрендә укыган, уңышлы укыган балалар музейга килеп,
музей серләренә, музейның экспозициясендә экскурсия үткәрү серләренә төшенә алалар һәм 1 июнь көнне үзләре үзаллы рәвештә экскурсия үткәреп килгән кунакларны сөендерә алалар. Кристалл халык бию ансамблінің 20 еллык юбилейына багышланган бәйрәм концерты. Бу чара милли мәдәниятләр һәм традицияләр йылыксаларында халык иҗатын һәм Россия халыклары биюен саклау һәм пропагандалау максатыннан планлаштырылган. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Илһам Шакиров исемендәге республика премиясын тапшыру тантанасы узачак. Премия җырчы башкаручыларга милли җыр сәнгать өлкәсендә югары иҗтимагый танылу алган иң күренекле казанышлары, башкару осталыгы һәм татар җыр мәдәниятенең халыкчан традицияләрен саклап калу һәм популярлаштыру, профессиональ җыр һәм вокаль иҗатын үстерү буенча нәтиҗәле эшчәнлеге өчен бирелә. Бу көнне артистларыбыз матур чыгышлары белән тамашачыларны сөендерәчәк. Әкият Татар дәүләт курчак театры балалар өчен бәйрәм программасы әзерли. Быел театр янындагы мәйданда яшь тамашачылар өчен җырлар, биюләр һәм конкурслар, театральләштерелгән бәйрәм концерты оештырылачак. Шулай ук Алисаның Мөгъҗизалар иле һәм Авыл эте Акбай спектакльләре күрсәтелер дип көтелә. Музыка һәм бию калейдоскопы Казан шәһәр филармониясенең яшьләргә юнәлдерелгән махсус проекты. Казан шәһәр филармониясе солистлары халык җырларын һәм заманча популяр хитларны башкарачак, ә Казан бию ансамбле тамашачыларны хореографик композицияләр белән сөендерәчәк. Бүгенгә менә шулар. Исән-амин булыгыз. СССРның халык артисты, күренекле режиссер Марсель Селимҗанов һәм Татарстанның халык язучысы, драматург Туфан Миңнуллин тандемы дистәләрчә уңышлы спектакльләр барлыкка китерә. Спектакльләрнең уңышы әсәрдә сурәтләнгән вакыйгаларның тормышчанлыгы, реалистик нигезе белән аңлатыла. Язучы да, режиссер да тормышны, аның агышын нечкә сиземли һәм мөһим проблемаларны оста тотып алып, сәнгатьчә тәэсирле, гыйбрәтле итеп сурәтли белә. Шундыйларның берсе Әниләр һәм Бәбиләр спектакле. Безнең телевидение архивында әлеге спектакль белән бәйле кайбер мизгелләр саклана. Гөлшәшәк Баһавиева аларны сезнең игътибарга тәкъдим итә. Әниләр һәм Бәбиләр спектакле Камал театрында 1984 елда куела. Туфан ага Миңнуллин белән Марсель Селимҗанов тандемының алтын фондка үрелгән тагын бер спектакле. Телевидение фондында Камал театрында Әниләр һәм Бәбиләрнең репетиция мизгелләре, режиссерның артистларга җиткергән фикерләре берникадәр сакланып калган. Шуннан соң менә бу миңа әйтәм бит, нәрсәс белән шады, менә монда тагын бер опасность бар. Гөлфинә шулай дип язылган, что ул роль невольно тартачак концертка. Концертное исполнение. Ол күп сөйли бөтенсенә караганда. Шулай бит, күп сөйли. И аннан соң бик остроумный тексты, аннан соң халыкның симпатиясы сразу шул персонажда булачак. Чөнки тамашачының ул инде психология, ул сразу аңлап ала сәхнәдә. Доброта, добрый кеше, ул инде понятно, унике бала тапкан кеше. Недобрый була алмый. И монда әйтәм бит, опасность бар, значит, концертное исполнение. Ә менә хәзер нинди генә әйбәт менә концертное исполнение булып, әгәр шул концертка кала икән, ансамбль югала икән, бүгенге көн эстетик спектакльләренә керми. Тулгак тота башлагач, скорый помощка шалтыраттылар да, алмый нишләсеннәр, туам дигән баланы кире кертеп булмый ич. Туктап торыгыз әле азрак кына. Ни дидең, сеңнем? Бик күп сөйлисез. Балтон инде мин шулай, тел бистәсе. Зарифулла да битәрли үземне шуның өчен. Менә синең кебек бер-беребезгә сырт куеп ятсак та күңелле булмас, я. Нәҗибә менә син әйтәсең, кешеләр белән сөйләшкәндә, ул нәрсәдән килеп чыккан? Ул 11 бала белән сөйләшергә өйрәнгән. 11 бала белән сөйләшкән вакытта ул бала белән сөйләшергә ташлана торган иде. Имезүдән отказ бирде. Сюжет шундан башлана. Менә бу основной вакыйга шундан башланды. Шуңар күрә без аны, значит, акцентировать итәргә тиешбез, тамашачыга итәргә тиешбез. Менә моңа игътибар итегез, үзебезнең актерский белән, то есть без кая ритмны үзгәртергә тиешбез,
оценкаларыбыз бөтенләй башка булырга тиеш, башкача кирергә тиешбез, башкача карарга тиешбез. Менә шушы әйбер булмады. Шуннан карагыз әле. Менә сез әнә ул тәрәзә ничего, конечно, ул спекста язылган да, аны, конечно, ничек кенә әйтсәң дә тамашачы карый. Но кичкенә генә анда дөреслекләрен тоже не упускайте. Нәрсә? Но мин әле пока теге әйтмим, что анда кеше белән сөйләшер өчен күбрәк вакыт кирәк, аны тыңлар өчен күбрәк вакыт кирәк. Алар само собой килерләр. Аннан соң сразу итегез, что алар аста. Теге иренмәгез монда кара. Аста. Булар бит 3нче катта дип алыйга. Алар аста. Аннан соң сразу әнә теге врач килде. Сез оныттыгыз тегеләр белән сөйләшүне. Менә сөз бит менә әлбәттә Туфанда бала тапмаган, мин дә бала тапмаган кеше. Ләкин уйлыйм, менә шушы процесстан соң беренче мәртәбә ирең белән очрашу үзгәргәнме, юкмы, как-то и показаться, понимаешь ли, шул бит. И шуннан соң менә ул первый очрашу бит. Аңар бала китергән ир кешегә, шулай бит. Бүләк дип алганда. Бала анасының, бала атасына карата иң беренче мәхәббәте менә шушы моментта башлана ди. Психология фәне, психология. Менә иң беренче баланың атасына шушында башлана мәхәббәте. Ни до и ни после. Менә шу моментта диләр. И миңа нәрсәл менә һәм шуңа күрә теге милый мой, хороший, анда әллә ни сүзләр әйтеп бетерә хатын-кыз. Менә шу баланың атасына. Ну, психологически шулай инде. И аннан соң тоже менә теге технологический бер хата. Уйнадыгыз да ул сценаны, теге ирләрегез белән сразу оныттыгыз. Теге кирде врач, икегез дә спокойны. Наверное, теге возбуждение шундый әле переключиться итеп булмыйдыр. Теге сахнаның кыйрыгын тартырга кирәк врач белән дә. Икесе дә алар сөз әйтәм бит, менә бала таптылар, хит 12нче мәртәбә тапса да, аның өчен барыбер ул вакыйга, барыбер ул табигатьнең загадкасы, табигатьнең иң зур сире, понимаешь, ул аны исполнил, и шуннан соң ире белән күреште, понимаешь, тагын здоровый бала китергән, онытырга кирәкми бу сценаны, и сиңа да особенно, понимаешь ли, сен хәзер үзеңнән әйтәм бит теге. Кайнанаңны күрдең, сине 7 ел буе, понимаешь ли, тертеп яткан еб, син бала таба алмыйсың, син наконец это свершилось, син аңа әйттең, а вот таптым, притом сен ашаганны таптым. Ойларына кала су буена төшмәсен. Козларны алып кайтып ябырга онытмагын. Саша, ак күлмәгән гардеробның адресы әлемдә. Зарифулла, без алга килгәндә галстукта килнең. Зарифулла, мине ишетәсеңме? Карале, Паркай 20 меңдә булган сүз әйтмәсеннәр. Карале, уракка төштегез мәле. Карап, йөрткән байыныңны былтырда 3 көн ремонтлап яттым. Анда син Зарифулла, 4 көннән чыгам, килеп йөрмә, үземдә кайтырмын. Әни! Зарифулла, чокышып тукталып кая шамасы? Саша! Зарифулла! Тышыгдан анан дизрәп. Саша! Анда ярый сау, Зарифулла, Саша! Республикабызның милли музейы шәһәрбез кунакларына һәм халкына әлдән-әле төрле чаралар тәкъдим итеп тора. Бүгенге көндә алар ничегрәк яши икән? Өстәвенә тиздән бит балаларны яклау көне. Шуңа күрә милли музейның эшчәнлеген тагы да искә төшереп үтәр өчен без үзебезгә кунакка милли музейның өлкән фәнни хезмәткәрен Лилия Хисаметдинованы чакырдык. Лилия ханым, саумысыз, хош килдегез. Исәнмесез. Ничек хәлләрегез? Яхшы, бик яхшы. Бүген көндә менә шуннан да милли музей нәрсә белән мәшгуль? Нәрсәгә әзерләнәсез? Безнең милли музейында һәр вакыттагы шәнинди генә бәйрәм уңаеннан булса да, билдәле, истәлекле даталарга һәр вакыт үзенең бай, файдалы, күңелле программаларын тәкъдим итә. Һәм бу юлысы да халыкара балаларны яклау көненә, 1 июнь көненә әледән-әле акция тәкъдим итте. Бу акциядә инде безнең Казан шәһәрендәге төрле мәктәптә укучы балалар 1 июнь көнне килеп көн озынына экскурсия үткәрә алалар. Монда инде безнең музейга килгән барлык кунаклар, туристлар аларны тыңлап, экспозиция белән таныша алачаклар. Балалар гомумән йөриме музейга? Һәм йөрсә нәрсә кызыгаларга күбесенчә? Балалар өчен әлбәттә музей кызыклы. Әлеге көндә менә җәйге лагерьлар башланды, хәзер үзләренең эшләрен һәм көндә безнең музейдан балалар өзелгәне юк. Бигрәк тә хәзер шушы лагерь балалары күбрәк килә башлады. Үзләренең алар файдалы итеп вакытларын үткәрәләр бездә. Һәм ел дәвамында да без балалардан беркайчан да өзелгәнебез юк. Аңардан да башка балалар
экспозицияны күреп, экскурсияда гына танышып калмыйлар, алар төрле мастер-классларга да йөриләр, төрле дәресләр, бездә шундый төрле халыкларның мәдәнияте белән таныштыра торган Сабантуй бәйрәмнәре дә үтә. Әле безнең хезмәткәрләребез мәктәпләргә чыгып та эшлиләр. Шулай да безнең балалар белән эшләребез бик шундый көйле, матур бара. Шулай да балаларга айрым экспозициялар сайланамы? Аларның айрым темалары бармы? Менә бу чарада, акциядә катнашыр өчен балалар һәрберсе үзе сайлап алалар. Үзләренә охшаган экспозиция өлешен, һәм шуның буенча инде алар тарихи белем туплыйлар, өйрәнәләр, һәм шушы текстларын ясыйлар, экскурсия текстларын ясап, сөйләргә өйрәнәләр. Шул ук вакытта инде экскурсия һөнәрен үзләштереп, аның серләрен төшенәләр. Монда инде аларның әлбәттә укытучылары ярдәм итә, тарих теле укытучылары, класс җитәкчеләре ярдәм итә. Һәм әйтергә кирәк, балаларның бик матур килеп чыга бу эшләре. Безнең инде милли музейның үзендә үтәчәк, һәм шулай ук кайбер филиалларда да үтәчәк. Әйтергә кирәк, Габдулла Тукай әдәби музее, Баратынский музее, Шәриф Камал мемориаль музеенда, Бөек Ватан сугышы мемориаль музеенда, һәм беренче тапкыр Красновидово авылындагы Максим Горький исемендәге музейда шулай ук балалар үзләренең көчләрен сынап карарга Мәркәзебез Казанда Максим Горький көннәре нигезләнгән фестивальләр үткәреләчәк. 2-4 июньгә тиклем Максим Горький көннәре булачак. Бигрәк тә монда да инде безнең чаралар каралган, әлбәттә. Балалар күбесенчә бит инде нәрсәндә булса тотып карап, менә өйрәнәселәр килә. Андый мөмкинлекләр бармы музейда? Мөмкинлекләр бар, әлбәттә, алар инде үзләре якыннан өйрәнеп, бездән сорыйлар, ничегрәк булган ул һәрбер әйбернең тарихын, ул бит алар әйбер белән түгел, менә шушы тарихи, шушы чор турында барлык мәгълүматны туплыйлар, өйрәнәләр, һәм алар өчен киләчәктә бу ватанпәрвәрлек хисе, тарихны өйрәнү, туган якның тарихын белү генә дә түгел, киләчәктә һөнәр сайлауда да аларга ярдәм итер дип уйлыйбыз. Чөнки менә шушы тарихи мәгълүматлар, кеше янында сөйләргә өйрәнү, бу алар өчен бик зур тәҗрибә мәйданы булып тора. Ул менә сез алдан ук балалар белән шөгыльләнәсезме, репетициялар ясамыйсызмы алай? Ясыйбыз инде, алар үзләренең текстларын ясаганнан соң шуны сөйләргә өйрәнәләр һәм килеп безгә төзәтеп җибәрәбез. Әлбәттә, ялгышлыкларын булса, аларны бетерү өстендә эшлибез һәм аларга күрсәтәбез, ничек басырга, кул кайсы якка күрсәтергә тиеш, ничек итеп карарга кешеләргә, шулай итеп аның һәрбер серләре бар, экскурсия үткәрүнең серләре. Ничек үзеңә җәлеп итәргә, әйме? Үзеңә җәлеп итәргә, экскурсантлар бит югалтып, кызыксынуны югалтмас өчен дә аның өстендә дә эшләргә кирәк. Буларның барсын да без өйрәтәбез, әлбәттә. Аларга инде бу киләчәктә, бәлки әле һөнәр сайлаганда да ярдәм итер, бәлки музей эшенә дә шулай кем белә, бәлки музейга эшләргә килер әлеге балаларның кайсыда булса. Без менә сез сау булашкач җырга тукталасыбыз килә, ләкин без сезнең үзегезнең дә җырлар автор булганыгызны беләбез. Шуңа күрә бер шигъри күчтәнәчегез юк балай булай гына. Мин үземнең язган шигъремне укып китәсем килә. Тиздән минем шигырь китабым чыгарга тора, дөнья күрергә тора. Инде 20дән артык җырлар яздык. Без билгеле популяр җырлар авторы, җыр остасы Альфред Абыякшинбетов белән 20дән артык җырлар яздык һәм менә инде бер шигъремне сезгә дә укып ишеттерәсем килә. Бу тормышны мин яратам. Бу шигырем шулай ук җыр булып китте. Ул Уфа сәхнәсендә хәзер яңгыр, Рафис Сирусин башкаруында. Бу тормышны мин яратам. Сөенем булганыма, эш, һөнәрем, тырышлыгым, хезмәт итәм халкыма. Бу тормышны мин яратам. Хыялларга ирешеп, иң гүзәл җирдә яшимен, туган телемдә дәшеп. Бу тормышны мин яратам. Халкым, динем, милләтем, гаиләм, балаларым, өем, дөньяда иң кыйммәтле. Бу тормышны мин яратам. Күңелем шигъри булган, якты уйлар, җан ризыгы, бар дөньям нурга тулган. Бу тормышны мин яратам. Ходаема рәхмәтле, биргән өчен жәлләмичә сәләтләрне һәр төрле. Бу тормышны мин яратам. Туганнарны, дусларны, көндә аткан алтаңнарны, яуган инҗи карларны. Бу тормышны мин яратам. Кояш, ай, йолдызларны, бөтен дөньяны яратам. Кышар идем җиһанны.
Бу тормышны мин яратам, үткәнне, киләчәкне, хәзерге көн иң кадерле, сорамыйм башка төрне. Бу тормышны мин яратам, яратмый мөмкин түгел. Җаным моңлы сандугачтай, гел җырлап тора күңел. Сылау тау етміш. Ой, Лидия, панадис, бүтін әмірі яратасың екен, бігзір рахмет. Үсіміз сол бұлашамыз, әддилер сендавай қабатла жырыңды. Ни дисәң дә авылда гырыф-гадәтләребезне, фольклорыбызны саклау өчен шартлар күбрәк. Арча районының Ташкишу авылында да халык гырыф-гадәтләрен күз карасыдай кадерләп саклыйлар. Алдагы минутларда авылның Өмме Гөлсем фольклор ансамбле белән танышырбыз. Җырлыйбызмы? Арча районында яшәп иҗат итүче сәнгать сөючеләргә әлеге сорауны бирсәк, һичшиксез җаваплары җырлыйбыз булачак. Канатланып йөрүче шундый ансамбль белән якынрак танышу өчен без Ташкишу авылына юл тоттык. Ташкишу авылы мәдәният йортында гаҗәеп матур Өмме Гөлсем исемле төркем эшли. Инде менә шушы коллектив белән без бүген якыннанрак танышырбыз. Махсус манзара тапшыру өчен яздырабыз без бу видео язманы. Исәннәрмесез? Исәннәрсез. Ничек хәлләрегез? Менә безгә җырлап биеп күрсәттегез. Монда хәтта сезнең алъяпкычларыгыз да, киемнәрегез дә үз кулларыгыз белән тегелгән икән аңламча. Һәрберсе үз кулы белән текте, үз кулы белән шикте. Ничә ел коллективка? 15 ел булды. Быел. Быел 15 ел булды. Һәм инде сез аның халык исемен яңарттыгыз дип беләм. Яңарттык. 10 ел булганнан соң менә 2008 елда эшли башлады, 2018 елда халык исеме алдык 10 ел булгачлар. Менә быел инде нәкъ 15 ел яңарттык инде. Халык исемен яңарттык. Баянчыларыгыз җитәме соң, җитәрлекме? Була, менә бер баянчыбыз бар, бер гармунчыбыз бар үзебезнең. Нинди көйләр, нинди җырлар күңелгә якынрак? Халык җырлары. Әйдә берне сыздырып кара әле, агай. Әйдә. Ансамбльгә йөрүчеләр халык җырларын башкару белән генә шикләнмиләр. Алар шушы җирлеккә хас гырыф-гадәтләрне сәхнәләштереп тәкъдим итәләр. Тамашачы аңлап, яратып кабул итә иҗатларын. Төрле бәйге, фестивальләрдә катнашып яулаган алдынгы урыннар, дипломнар хезмәтләренең югары нәтиҗәсе турында сөйли. Kızlar tavuşlara var mı çıkalar? Gençler. Kızlar bir hazır olsam. Çıksalar. Biz soruyoruz evde. Kimin nerede soruyoruz? Allah kimin nerede? Mene şu kadar tepsiler. Kiyerleri alıp koysa mene diyen onunla kili bular. Eyde böyle pıvay bakışırken. Yavkal. Ne yapalım? Kızlar çıkarlar. O kiyetleri kim buyuran iken onlar? Apalar büyük zor rahmet müşet büyük şap bular ha. Şap bulamasan şu. Şu hastasınız kadar mısın? Rahmet deniz. Yavşuz kadar mısın? Oynar mısın? Rahmetiniz uzun kamerle olsun. Кияү мунчасы, су юлу күрсәтү, йорт салу өмәсе, чәчүгә чыгу йолалары,
Саны китсәң, ансамбльнең хәзинә сандыгы бик бай. Әнә шулай гадилек, самимилек белән халык иҗаты аша милли гореф-гадәтләрне саклау һәм үстерү юлында шактый эш башкара егет-кызлар. Иң мөһиме, шулай янып йөргән дәвәти-дәвәниләреннән, әти-әниләреннән күреп дәвамчылары булсын иде. Оялмас, шундый рәхәт вакыт. Җәй шәй эшләр килеш. Шулай тапшыр ахырына бигрәк Синең белән булгачтын кисезләнеп алыйм, әле шәй ясап бирмәс. Опа, менә кара, ясаучысы үзе дә килде. Бездә кунакта шәй белгече Максим фамилияңды әйтсәң? Гениятов мен. Максим Гениятов менә Максим сәлам, хош килдең. Хәерле иртә, хәерле иртә. Ничек шәй белгече булып киттең син, гомумән? Мен вообще эшкә кирдем 16 яшьтә. Вот, чайный кофейное направление алып киттем дә, и шулай по течению киттем. Китте, һәм шунда барып җиттем инде. Уже 2 ел мин уже. Әмма кызу көннәр башланды бит. Менә шушындый кызу көннәрдә ниндирәк эчемлекләр эчәргә тәкъдим итәр? Кемдер салкынча ди, кемдер баллынды ди, кемдер балсыз ди, кемдер киресенчә кайнар шикәрсез шәй ди. Есть кеше, есть мнениялар. Вот Үзбекстанда булдым мин әме. Анда сүнем прям мондый шәй эчәләр, лимон шәйләр. Ә бездә больше вот цитрусовый фреш свежевыжатый яраталар. Прям салкын итеп, прям такой прям освежающий итеп, бик яхшы була. Ә менә тагыннан да төрле смузилар, йогурт шикелләр, сөт белән катнашлар, әллә нәрсәләр китте бит инде. Чыгарылган яшелчәләр, җиләк-җимешләр белән катнашкан эчемлекләр, буларга ничек карыйсыз? Миңа бик ошый смузи манго белән, ананас белән, мандарин белән кушып ясасаң, бик тәмле була. Бездә үсмәгәннәр. Да. Тәмледер ул. Тропический дип атала. Да, еще всякие ягодалар белән ниләр ясама була, коктейльләр, мороженое кушасыз и бик тәмле була. Прям витаминнарга байымы? Әмма шул шәйгә килгәндә, менә ул шәйнең бармы? Кыш көне эчә торган айрым шәйләр, я җәй көне эчә торганнары бармы? Да, аларның отличиялары бар, но больше алар универсальный была. Массала дигән шәй ул более разогревающий организмны, анда кардамон, корица, бадьян булганда разогревающий вот анда мәтрүшкәләр белән бар, всякие травалар белән бар. Әнә монда кара цейлонский крупнолистовой, чебрец, мята, еще сөт салып ибәрсәң, бал белән бик тәмле була. Бу әнә более зимний файдалы шәй була. А җәй вакытта больше яраталар яркий цукатылар белән, прям такой вот освежающий итеп эчәргә. Әнә үләнне шәйне көн саен эчәргә ярыймы соң? Ярый, бик файдалы була. Шамасын белеп кенәдер инде, әйме? Да. Шәй өчен гомумән шамасы бармы? Ничек уйлыйсың? Бар да. Булдыра аламы? Да. Ну, вообще, туктамый эчәргә була аны вообще. Татарлар сөт салып ибәрәбез дә, рәхәтләндереп эчәбез. Ежевика бар анда, смородина, листья ежевикалар бар. Иң тәмле мин яраткан чәй таежный сбор дип атала. Бу шул якта җыелган үләннәрдән ясалган. Да, бөтен үләннәр бездән. Без менә монда суга бер генә матур чәчәк салып җибәрдек тә, ул менә ачылып килә. Бу нинди шәй? Ул вообще связанный чай. Аны китайцлар куллары белән бәйлиләр. Һәрберсен. Да. Мин моны үзләй үсә дип торам. Юк, к сожалению, үсми ул. Былай аны шулай бәйлиләр, матур итеп чәчәк булып бутон булып ачыла. Да, матур итеп чыга. Менә шундый гына була ул, әйме җәмәгать. Аң төрле тәмләре бар, земляничный бар, и жасминлар бар. Ул вообще анда. Ниндидән төреп ясыйсыңдыр? Яшел чәйдән. Кара чәйдән ясарга була. Менә мин Ташкентта булып кайттым дидек, Үзбәкстанда шулай бит. Менә бит инде безнең бөтен дөньяга билгеле Кытай милләте бар шулай бит. Алар шәйне пешергәндә нәрсәләр генә эшләми. Берне салалар, түгәләр, тагын итәләр, капкачына салып карыйлар, булай итәләр, тигезләр итәләр. Ә безнең милләттә шәй пешерү сире бармы? Ничек уйлыйсың? Бар. Без яратабыз бит сөт белән, бал салып, прям тәмле иттереп, кунакларны чакырып, рәхәтләнеп турып пешергән. Максим, мөмкинме шашкына? Үз күчтәнәшеңнән авыз итсәң озын гомерле буласың ди. Ләйсән син теләдең бит, мин сөйлим. Миңа шаш калмагансың син, ярар. Зифия булса инде, бөтенебезгә дә килер. Ярар ничә дәсең? Бүген син мине килесең. Илдар абыйны гына сыйлап гадәтләнгәнсеңдер башта кунакка бирик. Максим, үзеңнең күчтәнәшеңнән. Бу шәй яшел. Яңладык, онсы яшел. Без бүген чәй эчәбез, ә менә яшьләр күбрәк кахва эчә бит, кофе эчәләр. Кем әйтте? Гомумән яратмыйм. Мин яшь түгелдер инде. Дөресен, яшьләр хәзер больше полезныйлар кушыла. Но хәзер кофедан күп кеше пуэрларга переходить аны, бу даже вот прессованный момент. Бу пуэр прессованный. У рассыпной битлар да бар, но как природный энергетик бара. И природный энергетиклар бик күп. Даже то же самое на бывает мяталар, ниләр, чебреслар, шуңа относится итәләр. Миңа
Шын татарша әйткәндә чәшке төбен генә бирәле. Шулай көпшәсез. Нәрсәсе бар икән? Үзегез нинди чәй эчәргә яратасыз? Миңа бик ошо таежность бар. Мин еще өйдә смородина салып ибәрәләм, облепихалар, бик антуэм дә ни белән апельсин белән. Вообще бик тәмле була. Но балсыз чәйне эчәлмим. Сез сөйләш. Кызу көнне, кызу чәй. Да, внешний организм охлаждает, и температура, например, 30 градус булса да, организм жеңіл воспринимает его. А если салқын нәрсәне эчсәк, безнең организм охлаждаться итә, и безгә еще кызурак, кажется. Менә хәзер бит инде күпләр чәйне алалар да урам буйлап эчеп йөриләр. Менә улай бер дөресме? Аны шуның кагыйдәләре бармы? Йөри шулай. Да. Но оно вообще нежелательно, алай эчәргә, рәхәтләндереп дуслар белән эчәтән чәй. Шундый продукт. Вот, а так, если шулай салып эчеп йөрмә булса, это, конечно же, хорошо. Шыкырга салдың, үзеңне алып киттең, эшкә ашыккан чакта по-быстрому и рәхәтләндереп барасың. Ничек телисең, нәрсә белән булдыра аласың, организмың нәрсә кабул итә, шундый катнашмалар ясап рәхәтләнеп чәй эчеп булар, шулай бит? Да. Максим, бүтән сорауыбыз юк безнең сиңа. Чәй эчәсе килә, рәхәтләнеп утырып сөйләшеп чәй эчүне дәвам итәбез. Һәм тапшыруыбызны да дәвам иттерәбез. Сез тамашачыларыбыз җыртыңлаган арада без чәй эчәбез. Максим, рәхмәт, эшеңдә уңышлар теләп калабыз. Без бүген әни белән өй сыры пешерәбез, уланың фирменный рецепт буенча бик тәмле була. Аны тимер карандаш, ягъни пулат калам һәм чүкеч белән ясыйлар. Бүгенге заман эш кораллары үткән заман осталарыныкыннан аерылмый диярлек. Әлемле күптән түгел генә кыш белән февраль айында шушы мәрҗәни токымының девамчысы булган Мәхмүд Галиевның уракчыгы Мәскәүдән кайтып монда кунак булып китте. Тапшыруыбызның азагында тагын бер кат исегезгә төшерик әле. Тагын 2 көннән соң җәй башлана. Әле башлана гына инде бетте дә кебек, шулаймы? Бу нәрсә дигән сүз? Ял итәргә, табигатьтә булырга, су кыйнырга, кызынырга, тулы бер кышка җитәрлек энергия тупларга. Бер сүз белән әйткәндә, җәйнең һәр көнен файдалы һәм күңелле итеп үткәрергә дә язсын. Без сезнең белән саубулашабыз, исән сау гына булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр хөрмәтләребез. Рәхмәт.